Бүгін біздің ақсақалдар шурасында бек матур көңілді ұшырашу болашақ. Бұл біздің яқташыбыз Назира Хатқызы білгелі Назира. Ауыл үшін, район үшін яны бере тұрған біздің қызыбыз. Ижады да бек бай, 4 китап авторы, Татарстан журналистлар бірлігі ағзасы. Бүгінгі күні һәм Ислам университетінде бөлеждік тәйсі болушылық еді десті Ona zor rahmet, bizni şolay zorlab, ülken kişiler bilen, hürmetli kişiler bilen birlikten, kiçik kişilerin de koyulduğundan için, mana şunday yoldaşlarım bilen uchrashuv şahlar için hayırlı uchrashuvlar bo'lsin. Kızımız Tahir, kızımız İlhamiye mektepten qaytqachdan rahatlantirib Ruscha söylashmoqchi endi bular bolalar bog'chasidan qaytqachda biz endi Ruscha bilmaymiz gina deb aytaylik. Tigilar Ruscha so'rov beradi, biz Tatarcha javob beramiz. Mana shulay deb Allohga shukr bugungi kunda bolalar sof tatar tilida сөйләшәйди. Менә уныклар ничек булыр? Фикрем шул. Әгәр дә менә без рәхәтләнеп гаиләдә татарча сөйләшсәк, балаларыбыз белән дә, уныклар белән дә, бер-беребездә белән дә эштә дә татарча сөйләшсәк, әйе чараларын да үткәрергә кирәк, укытырга да кирәк, югары уку йортларында да, мәктәпләрдә дә. Әмма иң менә телнең матурлыгы ул гаиләдә. Менә шундый ниндидер сүзләр, алар теге әдәби әсәрләрдәге сүзләрне кулланып сөйләшмибез бит инде. Шулай бит инде. Шуңа күрә үзебез тырышсак, барсы да яхшы булыр. Теге диванный критики дип әйтәбез инде, диван тәнкыйтьчеләре бу булмый, теге булмый дип. Менә булмый дип утырганчы, үзебез дә нәрсәдә булса эшләп карагыз дип әйтәсе килә инде. Менә эш буенча да күп кенә дәреслектәр чыгарабыз, татар теле буенча да, олимпиадаларда үткәрәбез, аннан соң каян Аллаһка дигән конкурсларда үткәрәбез. Ничек тә булса да балаларны сөйләтергә, камил итеп татар туган телебездә аралашырга өндибез инде. Кайсы бер вакытта килеп чыга, кайсы бер вакытта килеп чыкмый. Әмма әйтәмиш, һәрбер кеше үзе әгәр дә үзеннән өлеш чыгарса, барсы да яхшы булырга тиеш, Аллаһ бирсә. Позитив. Evet cevap oldu. Daha şundan gittiği böyle dil boyunca dedik. Sizin üniversitede kadar okula kadar bittiniz. Kendini nişik kile, şundan da saf tatarşa bir işlerin buruşamı. Ana şuna koşup neytesi kile. Hazır vakitte mullalar vaaz okuy, köpçülük yerde Rusça vaaz okuylar. Bu bana mesela bana kabul edilmiyor. Buna sizin fikrinde iştesi kile bu mesele. Kazan Federal Üniversitesi'nde de işleyim bittiğinde, hem Россия İslam İnstitutu'nda da işleyim. Bir vakit şolay kişki бүлек дип әйтәбез инде, кичке бүлектә бар. Мин сәгать 6-да эштән кайтып китәм, кайсы бер иш вакыт шул вакытта кайтырга туры килә инде. КФУда эшләгән, фамилиясын әйтмим, зур дәрәҗәле, проректор дәрәҗәсендәге профессор кеше гади генә курткасын киеп куйган, футболкасын киеп куйган, Россия İslam İnstitutu'na кирип бара. Мин әйтәм, "Абый, сез нишләп йөрисез?" дим инде. "Мин сезгә укырга кирдем" ди. Абый, әйтәм, теге минем өчен бераз көтелмәгән булды инде. Менә шундый дәрәҗәләргә ирешкән, ул инде профессор, академик ранг, доктор биологических наук. Мин ул кешене бик яхшы беләм инде. Эштә ул һәрвакытта да галстуктан, костюмнан йөрийме, ләкин менә күп кеше әгәр дә инде ислам уку йортына укырга килә икән, ул анда кемнеңдер әйтүе буенча килми, бәлки үзенең күңел кушуы буенча килә. Тел мәсьәләсенә килгәндә, чыннан да көндезге бүлектә бит яшьләр укый. Яшьләр бөтен Россиядән җыела, шуңа күрә дә Россияны кыбытын димме. Бөтен Россиядән җыелгачтан менә күрәс бит, хәтта Татарстанда яшәгәннәр дә татар телендә камил сөйләшми, шулай бит инде. Монда Екатеринбургтан, Уралдан, Кавказдан һәм башка җирләрдән килгән кешеләр, Мәскәүдән килгән кешеләр укырга керә һәм аны тиз генә, матур гына камил итеп сөйләшергә өйрәтеп булмый. Аның өчен татар гаиләсендә туырга, татар гаиләсендә тәрбия алырга, мәктәпләрдә укырга кирәк. Шулай бит инде. Шуңа күрә минем дә шуң килә. Чыннан да, чөнки кеше бит инде татарча вәгазь тыңларга җыена. Шулай бит. Мин үземдә русча сөйләгән кешенең кабул итә алмыйм. Ничек инде мине рус телендәге кеше биләр булса әйтер инде, күфер кеше, кәфир килеп утырган сүзләр сөйли дип әйтәләр инде. Шуңа күрә әгәр дә инде менә Җәлил хәзрәт кебек кешеләр сөйләсә, Юсуф хәзрәт, Давлетшин кебек кешеләр сөйләсә,
Аннан соң Алмас Сафин біздің якташыбыз тегермәнлектән. Тәртип радиосында аның белән әңгәмәләр оештырыла. Менә шундый кешеләрне тыңлаганда эреп китәсең. Һәм аннан соң әгәр дә ул кеше инде үзенең дә тотышы белән үрнәк булса, монда инде дингә дә тартылучы күп була, укучы да күп була, камил дәрәҗәдә сөйләшүче дә күп була. Менә шундый җавап. Менә калып юкмы ул? Менә музуларны белмәйләр бит инде. Алар татарча белмиләр дип әйтерлек хәзер барып кайгы муллалар. Татарча бик авыз сөйләшәләр. Аларны куялар шундый дәрәҗәле мәчетләргә. Андый белән таләп юкмы ул? Татарча белергә тиеш дигән. Менә нәрсә дип әйтәм, татарлар укырга керми, дингә килми. Менә бер көнне сөйләп утыралар, бер көнне теге тәрәвихка килдек диләр. Үзебезнең даже коллегалар әйтәләр инде. Тәрәвихка килдек. Башка милләт вәкилләре, таҗиклар, үзбәкләр баскан диләр, безнең татарлар юк диләр. Һәм менә имам булырлык егетләр дә менә тукта, бу егетне без имам итеп куйык дип шушы авылга дип. Бик аз санлы кешеләр ия. Менә ул яктан безнең Балтач авыл кешеләре бик хикмәтле кешеләр дип әйтер мин. Сөнни Габдул Хаябый урыны җәннәттә булсын, гомер буе имам булып эшләде безнең авылда. Дәватиләребез безнең мәчеткә йөрде, мәчет картлары урыннары җәннәттә булсын. Һәм Сөнни Габдул Хаябый исән вакытта ул безнең авылдагы бизнесмен дип әйтәбез инде. Фердинанд Хакимов, Фердинанд дигән имам бүтән юктыр инде ул безнең Татарстанда. Менә шуны куярга булдылар. Ул минем классташ инде, шалтыратты да, менә ди шундый тәкъдим бар ди, нәрсә эшләргә икән инде ди. Шулай итеп сөйләшеп алдык инде, мен әйтәм, нәрсә эшлисең ул, кешесе шулай ышанып тапшыргачтан. Бер караганда аның да хикмәте бар, чөнки әгәр дә андый кеше имам булгачтан, мәчетнең теге түләү мәсьәләләрендә хәл ителә шулай бит инде. Аның үзенең авторитеты бар. Булгачтан аны имам итеп куюга кибеттәге спиртлы эчемлекләр дә юкка чыкты, Аллаһка шөкер. Аңа кадәр ул спиртлы эчемлекләр сата иде үзенең кибетендә. Менә шулай итеп, бу да Аллаһ Тәгаләнең хикмәте һәм безнең авылның ул кешеләрнең менә шундый карар кабул итүе. Ул яктан авылдашларыма шулай рәхмәт әйтәсем килә инде. Менә нинди дә эш эшлиләр икән, зиратта өмә булсынмы, аннан соң махсус хәрби операциягә булышу ярдәмләше булсынмы. Менә Алсу Абдулахатны шулай ук монда утыра, мәдәният йорты булсынмы, мәктәп булсынмы, бөтенесе дә берләшәләр дә менә дигән итеп эшләп куялар. Азат Хаҗиев аның бер туганы, ул шулай ук эшмәкәр егет, районда яшәсә дә шулай ук авылда менә дигән итеп эшләрне оештыра. Менә имамнардан гына кирип киткән мәсьәлә инде бу сорау иде, ләкин әйткәнемчә менә шул вакытта шундый карар кабул итү дә авылның бердәмлеген, авыл кешеләренең бердәмлеген күрсәтте һәм Аллаһ Тәгаләнең хикмәте булды инде бу үзенә күрә. Балтач авылы бу яктан республика белән генә түгел инде ул, Россия белән таралды. Нәрсә белән? Мин ялгышамыдыр бәлки, 70% авылның кайда булдылар. 70% авыл. Менә уйлап карагыз, андай авыл бармы бер кайда? Соңгысында ничә бардылар алар? Бер үзләре бардылар берләй. Делегация. Ничә по-моему бардылар. Әле аларны ризык белән мәчеттән узатып калдылар, ризык белән каршы алдылар. Шул кадәр менә моңа кадәр Харишау иде авыл җирлеге башлыгы, аңа да зур рәхмәт. Хәзер инде менә Нияз Ильяз улы Илмира апа белән дә гомумән көчле команда, менә мәдәният йортында бергә, мәктәп белән берлектә шулай итеп эшләсәләр, Аллаһ бирсә, барлык авыл кешеләре дә, барлык авыл халкы да менә шулай бердәм, безнекеләр кебек бердәм яшәсен иде, күз тимәсен дип әйтәсез. Сорауларыгыз бармы? Кызыксындырган, алмасын, үзегез белән китмәсен. Зәзирә монда булган. Зәзирә ханым, тел мәсьәләсенә килгәндә тагын сорау барлыкка килә күңелдә. Менә бит христиан динендәге изге китапларны тәрҗемә итү һәм шул дуаларны уку мәҗлесләрдә, дини мәҗлесләрдә укып алма һәм изге эшләрдән берсе булып санала. Менә безнең мусульман дине буенча Коръәнне шәригать кануннары буенча укырга тиеш ул бар тик гарәп телендә генә. Бит билгеле булганча иман кешегә бар тик ана телендә генә иңә дигән гыйбарә бар. Ягъни аның аңына барып җитә. Менә без уеп утырабыз арашларында. Тыңлыйбыз, матур макам белән укый хәзрәтебез. Без уеп утырабыз. Макамны тыңлыйбыз, ул яхшы, әйбәт, яхшы тәэсир итәдер. Инде тынычландыргыч тәэсире бар. Менә без аның мәгънәләрен аңламыйбыз. Аларның
Molla o'zi olmayın ekan. Chunki arab tilini biluvchi mollalarimiz da bitkirak ketdi. Chunki bilan mana shu vaqt yetmadimi ekan. Ruxsat itlarga tegishli tug'ilmi ekan bu? Chunki endi bir qotib qolgan mendilar endi u ta'limotlar yig'masigina tugul. Mana xalq ko'nglida kirsin uchun, yoshlar ko'nglida anglasinlar uchun shu duolarni, Qur'on oyatlarini Tatarcha, masalan, boshqa tillarda yomg'iratirgan, boshqa xalqlarga da anlayışlı. Shu ishga vaqt yetmadimi ekan? Oradan Rafael abi onun vaqti yetgan, ham u ishlangan endi. Qur'onning bir o'zi de var, arab tilida esa tafsiri de var, deymi? Rabit Batullah da tafsir yasaganlar var, ham boshqa avtorlar tarafidan da minalar shoqqatamaydi, nechik olinalar ekan deb, chunki tafsir yasau uchun bu bitinde zo'r javoblылык xato jibermas uchun deyim. Hamma narsa deyim, Qur'on bitinde Alloh taolaning so'zlari shuna arab tilida onsi bo'lsin. Hamma arab tilida duo o'qigandan so'ng, sura o'qigandan so'ng tatar tilimizda motor etib bag'ishlab, g'aylabizga, sizga imminlik, sog'lik tilab, agarda duo qilar ekan, bag'ishlar ekan kishi, shundan da yaxshisi bo'lmaydi. Shunga ko'ra bo'lsin, Qur'onda da bo'lsin, arab tilidagi tafsirida bo'lsin, ham barliq kishining da ko'nglida yaxshi niyat bo'lsin. Rahmat. Barmı sorular tabii, yok mu? Sorular olmasa Büyük rahmat Nazira Hanım. Büyük rahmat kelganingizga, shu ishkirsiz söylashib o'tirganga, so'rovlarga turli javoblar berilganiga, yigitlarimizda, qizlarimizda qanoat qolmoqligini aytasi keladi bugungi uchrashuvdan. Chunki bunday ishkirsiz uchrashuvlar uchrashamiz, ko'p uchrashamiz biz. Ammo lekin bilib сөйләшү ikkinchi bir ham o'zining tugan yog'iga qaytib, shunday tugan yog'ini hurmat etgan kishining tugan yoqqa qaytib, shunday darajada o'tiruvi o'zi bir zo'r sizga da baxet endi u, bizga da shodliqli voqea deb aytamiz. Siz mana bunda kirgansiz sen o'zi. Bu kitobni xon bera olmay yurgan edi. Bizda yulduzlar bunda sen bor. Shunga ko'ra mana bu kitobni bugun senga bo'lak etasi kerak. Mana bunda bizning rayonda jigilib tortgan yetakchilar turunda bu sheriklar edi bular. Siz jurnalist bo'lib, o'zingda qararsan, sabırsın mana bunisi shaxsan bizdan oqsoqlar bo'lsin. Bekleyici rahmat, Mansushir. Endi muzikal salam Rafiq abi Garayev, turib tanlayıq. Rafiq abi başlanğancha bir so'z aytayım hali. Nazira bo'ldi, rahmat, qaytdi, vaqtda olib qaytdi, ishqisi, uni tutib o'laktirib deb qiyin. Shunda cheki bo'lgan ixlosdan rahmat qaytganingga, sanab qaytganingga, hurmatlab qaytganingga. Oldagi uchrashuvlarda da mana shulay birga bo'lsak deb aytdim. Bizga qaytirgan Burxonov bilan turgansiz, damliqli shaxs deydi. Bütün dünyani ayıqib chiqqan abzoy tegirmanlikda bo'ldi. Biz uni tunab to'ya olmadik. Albert Burxonov mana bunda qaytirgan tegishu. Ol 3 soat endi og'zona qarab tura turgan kishi. Anındagi ma'lumot g'ajoyib kishi. Mana ul kelirga tegish. Andan Fatih Qutlug kimlar ishda bile Türk. Ol yazıldı 2 martga. Andan so'ng bir qizimizning kitobi chiqa. Prezentatsiya Ana şakarabız. Arik Fazılcanov so'ray diqqati, men burg'anim ta qaytasi keladi. Ondan so'ng ko'pdan bo'lgan yo'q bizning saqlar shurasida hozir o'rtib ketgan shaharda Rafael efendi bilan Salim abi. Salim abi. Bek qiziqli, millat uchun bek ko'p ishlagan kishi, kitoblarga finansiyerdan ko'rsatgan kishi. U qaytirgan yana bir tema bilan shunga ko'ra olg'a tabada birga bo'lib, kimlar qiziqsana biz kontaktda men o'zimizning gruppalarda berib boram, shunga ko'ra oldida motor uchrashuvlar bo'lsa edi degan tilakda qolaman. Rafiq abiga so'z, muzika.